Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Исем сайлау бик катлаулы һәм шул ук вакытта зарур, кирәкле һәм әйтер идем тагында җаваплы эш. Исеме җисеменә туры килергә тиеш. Исем сүзе татарларда лек булмаган, исем гарәпләрдән кергән. Исеме җисеменә, эчтәлегенә, мәгънәсенә туры килсен диләр. Бездә ат дигәннәр. Син кем атлы? Атың ничек? Ат башы түгел, име мәгънәсендә. Менә шуннан ат сүзе Татарстанның ат казанган артисты, ат казанган фән эшлеклесе һәм башкалар. Менә шулай итеп, ат та безгә исем буларак хезмәт итә. Тагын нинди сораугыз бар? Менә карагыз әле, хәзер шундый модага кирип китте. Балага исемне бабасының я әбисенең исемен куша башладылар. Менә бу татарга ят нәрсә дип уйламыйсызмы? Ят нәрсә, алай булмый ул. Менә мәсәлән мин Гомәр исемлемен. Әтиемнең исеме Фәйз Рахман булган. Рахман Алла дигән сүз. Аллаһ Тәгаләнең 99 исеме булган, эпитеты. Рахман баба әтиемнең әтисе Габд Рахман булган. Габд кул. Рахман Алла кулы дигән мәгънәдә белдә. Аның улы 12 бала булган. Шуның 8-е үскән әбинең. Габдулла Алла кулы дигәнне аңлата. Икенчесе Гарифулла, Гариф, мәгариф дигән сүздән, ягъни белемле бала мәгънәсендә. Шундан соң икенчесе булган Мөнирә тырыш, эшлекле, гади генә әйтеп әйткәндә склад мөдире дигән сүз. Менә шул. Инде аннан соң булган минем әти Фәйз Рахман үзен Аллаһ Тәгаләгә багышлаучы. Рахман Алла, Аллаһ Тәгаләнең 99 эпитеты бар. Менә Фәйз Рахман үзен Аллаһга багышлаган булып чыга. Ягъни Алла юлыннан чыкмый. Алла кушканча эшли һәм яши дигән мәгънәдә килә инде ул. Аннан соң игезәк балалар булган, хатын-кызлар Хадиша һәм Фатима. Фатима җитлек мичә туган дигән мәгънәне белдерә. Кем әйткәндәй, семимишесе. Хадиша ул Мөхәммәд пәйгамбәрнең анасының исеме булган. Хадиша ягъни дингә табынучы, динне олылаучы, хөрмәт итүче дигән мәгънәгә ия. Менә шуннан соң балалары булган минем әтине әйттем инде Фәйз Рахман дип. Ondan soң булган игезәкләр Фатима белән Хадишаны әйттем. Фатима инфектан аерылган дигән мәгънәдә йөргәнлеген әйттем. Ondan соң балалары була, берсенең исеме Закира. Закира зикр итүче. Алланы искә еш төшерүче дигән мәгънә белдерә. Һәм соңгы абыем колхозда трактор бригадиры булып эшләгән Рәхимҗан. Рәхимле, рәхмәтле, игелекле, яхшы жан кеше дигәнне белдерә. Менә минем соравым башкачарак иде. Ни өчен ярамый бабасының исемен кушарга менә хәзер? Кушарга ярамый дип аны кушуырга русларда ул әйбер бар. Иван Иванович Иванов, анда Петр Петрович Петров. Ул әйбер бездә юк. Кушарга ярамый дип бик җирак бабаларның исеме бәлки кушыладыр да. Ләкин инде менә билгеле 2-нче, 3-нче, 4-нче, 5-нче буын, 7-нче буынга кадәр бабаларның исемен кушмыйлар. Менә минем фамилиям Саттаров, ул Габд Саттар Аллаһ Тәгаләнең эпитеты, Алланы хөрмәт итүче, данлаучы дигән сүз. Габд кулы дигән сүз, димәк 99 эпитетның берсен алганда Алла кулы дигән сүз. Без барыбыз да Хак Тәгаләгә ва Тәгаләнең куллары. Русча әйткәндә Божий раб, Алла куллары.
Енді ondan soң менә игезәкләр булган Фатима белән Хадиша, Хадишаны әйттем инде, Мөхәммәд пәйгамбәрнең хатыны була. Фатима имчактан аерылган, ниндер сәбәптән имчактан иртә аерганнар. Кайбер кешеләр безнең авылда сездә ничектер? 12 яшьлек хәтле баласын имзегәннәр. Бигрәк тә төпчек баланы. Ул бик кадерле булган күрәсең. Ну, бу инде яхшы күренеш түгел. Бала усаллана, кем әйткәндәй 12 яшькә җиткәндә анасына кереп имчек ашап утырып булмый. Инде 12дә ничәнчедер 4нче класста мин укып бетердем. Сатишем, отлично гына. Менә шундый кебек әйберләр булган инде ул. Менә аннары бер ара безнең 90нчы елларда фамилияларда F, Of'ларны куймасак ничек була икән дигән Төшереп калдыру. мәсьәләсе килеп туган иде. Менә шул турыда да аңлатып китегез әле. Яхшы. Фамилия ул латин сүзе. Фамилия семья, гаилә дигән сүз. Фамилия берләштерә бөтен нәсел буыннарны. Мәсәлән, мин Саттаров, Аллаһ Тәгаләнең эпитетынан алынган. Саттаровлар безнең берничә менә бар Файз Рахман Саттаров әти булган. Аның энесе Рахимҗан Саттаров, аның улы абисе Габдулла Саттаров, аның кече абисе, кечкән абый дип йөртә идек, Гарифулла Саттаров. Менә шул Саттаровлар бер нәсел тәшкил иткәннәр. Ул бик күп булганнар. Маһи Камал әби Казан артыннан Тукайның туган авылыннан 8 генә чакрым ераклыкта килгән. Бабай тегүче булган, тегеп йөргән зиңгер машинасы белән. Шунда Габдрахман тегүче дип йөрткәннәр аны. Бабай тегү бигрәк тә хатын-кызга бишмәт теккән. Ул вакытта якалы пәлтәләр булмаган. Шунда Маһи Камал әби әле ул вакытта 18 яшендә булган. 18дә кызлар инде шибәр булып формалашып үсеп киләләр. Кем әйткәндәй, үсәшә әйберләре үсеп яки формалашып бетә. Ул килеп баскан да бабайның үлчәү аларга. Бабай моны бер күрүдә гашык булган. Бабай яза, ул китапка да китаплары бар икән, язып барадыр. Каршыма килеп Маһи Камал басты. Кулым мине үлчәү салганда тыңламый башлады. Муеннарымна кулым тиеп китте. Бармак очларым пишеп чыкты. Күрәсең, үзем сорау бирдем. Габдрахман, син гашык булдың ахырсы, яраттың ахырсы дип үземә сорау бирдем. Ди. Һәм шуннан да шулай була. Ул бик әбине Маһи Камалны Маһи Камил ай дигән сүз. Ай дигән сүз, Камал Камил дигән сүз. Маһи Камал Камил ай, тулы ай булып чыга. Менә шулай итеп әби гашык булып кала инде Габдрахман бабайыма. Булар тегүче булган, башка авылга китеп баралар. Шуннан соң бер елдан килербез. Әле без тагын менә бу киемнәрне киеп туздыра торыгыз дип әйтеп китә. Әби белән бабай өйдә нимеләр инде? Бабай күскса, датны мин әби ишек алдында эшли торган була. Терлекләр карый. Шунда чыгып бабай белән сөйләшәләр инде. Бабай әйтә, Маһи Камал, мин сине яраттым, ошаттым. Мин сине берәр елдан килеп үземә хәләл җефетлеккә сорасам, ничек уйлыйсың? Габдрахман, мин дә сине ошаттым. Мин каршы түгел. Ләкин әти, әни ничек дип әйтә? Алар үзеннән узып, без бер әйбердә башкара эшли алмыйбыз ди. Бу сезнең тарихыймы? Теге яңадан сорауга кайтыйк әле. F-ларны менә ул практикага ник кирип китмәде? Галим буларак шуның сәбәпләрен аңлатыгыз әле. Бу талчыклар килеп чыга монда. Бу талчык бер хәл. Мәсәлән, мин Гомәр Саттаров. Гомәр Саттар дип кенә әйтә башласалар, әллә минем исемем Саттар, әллә минем фамилиям Оф. Оф ул җия берләштерә торган суффикс, кушымча. Менә шуңа күрә бөтен Саттар нәселен берләштереп ул Саттаровлар ясый. Практикага ул кирип китә алмаячак киләчәктә дә дип уйлыйсыз, име? Юк, кирип киткән инде ул, кирип китәчәк, киресенчә. Саттаров булып калыр, Гаффаров булып калыр, Гафуров булып калыр, Шәймиев булып калыр. Шулай булгач, үзгәрешләр булмас дип уйлыйм мин.
Менә аннары норматив түгел лексика турында да сөйләшеп китик әле ономастика. Менә сүгенү сүзләре бар бит инде, әйме? Кайбер галимнәр әйтә, аны фән дәрәҗәсендә өйрәнергә кирәк ди. Менә сез үзегез ничек уйлыйсыз бу турыда? Ну, сүгүнү сүзләре ул шулай ук кешенең характері белән, холкы белән, яки милләтнең характері, холкы белән бәйләнгән. Бу сүгүнү сүзләр миңа калса иң көчлесе русларда. Һәм алар бит анасын да шулай әйтәләр, атасын да шулай әйтәләр. Ә мин ул якка бик каршы кеше. Әни кешене киң хур итәргә, аны шулай кимсетергә, әнигә карата сүгенергә ярамый. Ул безне дөньяга китергән, үстергән, имчәген ашаткан, имезгән. Анадан да кадерле зат. Шулай мәне искә төшермәгез. Шук. Шуңа күрә әниләрне кадерләп тотарга кирәк. Менә бит еврейләрдә нәсел ана буенча бара. Ата буенча түгел. Ни өчен ана буенча бара? Бер ана гына белә, бу бала кемнән? Иваннанмы, Степаннанмы, Петрданмы? Төрки халыкларда, русларда оф яки ин хайрулладан Саттаров Саттарлыкы. Менә шул ул родовой кошымча Шей Саттаров, Шей Гарифуллин, Зайнуллин, Ахмадуллин һәм башкалар. Менә сез студентлар арасында бик мәзәкчән педагог буларак истә калган. Әйе шулай. Менә бу сыйфатыгыз сезнең нәрсәдән килә? Менә сез күпмедер дәрәҗәдә хәзер үзегезнең нәселегезгә кайтып килдегез. Менә бу мәзәкчән булуыгыз кайдан килә сезнең? Мәзәкчән булуым миңа калса, минем әни бик мәзәк ярата иде. Кем әйткәндәй, шутник гырак хатын-кыз иде. Ләкин буйга бик зур түгел, уртача буйлы, бик эшчән, бик тырыш һәм бик мәзәкчән иде. Сүз белән шаярта белә, әйткән сүзендә тора торган кеше иде. Ул Халисә исемле иде. Халисә саф, керсез, катнашмаган дигән мәгънәне белдерә. Менә шулай торып, әти белән әнинең өйләнүчеләрдә бик кызык була. Шупак җыены дигән урам бар безнең авылда, кырый урам. Шунда әни 12 яшендә чагында ук, юк, 12 түгел, соңрак икән инде, алар каршысында кыю була, шул кыйдан су ташый. Киянтә чиләк белән су ташый, лек бакчага кыйдан су ташып, аны зур савытка салып, җылытып, яшелчәләргә сибә торган булганнар. Менә шул процесс башкарыла. Әни дә, әби дә безнең бик эшчән булганнар. Кем әйткәндәй, гаиләдә сенә карап өйләнгәннәр. Анасына карап, татарда мәкаль бар, кызым кыш, атасына карап, улың кыш. Анасына карап, кызың кышасың, әнисе кебек эшчән булса, атасына карап, улың кышасың, әтисе кебек тырыш, гаилә өчен кайгырта торган һәм мал таба торган булса, аппарат белән булса да, фотоаппарат белән булса да. Менә шәхсән үзегез сез менә бу исемнәргә ничек килеп кирдегез? Сезнең бит инде хезмәтләрегез, саулык хезмәтләрегез дә чыкты дөнья күрде. Әлбәттә. Сез белән кызыксындырды менә бу. Чөнки исем дигән әйбер бик киң дөнья ул. Кеше китә, исеме кала дигән Мөхәммәд Баһадир. Шуннан да без мәңгелек түгел. Без яшибез, картаябыз һәм вафат булып дигән дөньяга китеп барабыз. Ә исемнәр, бигрәк тә яхшы исемнәр үлемсез. Яшәүне дәвам итәләр. Ул буыннардан буыннарга күчеп. Менә минем Саттар бабай, ул 7нче буын бабам. Ул күчә, аның оныкларына 7нче буынга кадәр килеп җиткән. Менә шул исеме җисеменә туры килсен өчен, нәселең, бу оныкларың, туганнарың сине онытмасыннар өчен, син изге күңелле, яхшылык эшләүче, тырыш, булган, уңган кеше булырга тиешсең. Менә ничегрәк килдегез соң исемнәргә? Ничек килим инде? Җанлыяк килдем. Шадымы? Сезнең үзегезнең улыгыз Айвар икәнен беләбез, име? Әйе. Кызыгыз Ләлә исемле. Әйе. Менә ничек сайладыгыз аларны? Хәзер әйтәм, җавап бирәм. Исемнәргә ничек килдем мин? Шуннан да исеме җисеменә туры килсен дигән. Исем ул
сүз буларак бик күп әйберне кешегә хас булган сыйфатларны үзенә берләштерә. Исеме җисеменә туры килсен дигән мәкаль бар. Менә шуны күздә тотып эш итәргә кирәк. Шуннан чыгып, мин балаларым тугач, кызым менә бу тимер юлчылар больницасында кыз бала тапты, язган: "Әти, мине больницадан чыгармыйлар, кыз балага исем тап, исемсез чыгармыйлар." Мин уйладым инде, мәйтәм, исемләр белгече, профессор булгач, мин бу мәсьәләгә беренче үземнең оныгыма бик җаваплы килергә тиеш. Уйладым, төнне җокламадым. Иртә беләнгә исем әзер иде. Берничә исем әзерләдем, шуннан астына сызып куйдым, менә монысына игътибар ит диеп. Ай Наз дигән исем уйлап таптым. Ай. Хатын матур, шибәр, күркәм. Хатын кызга ни җитми, яз җитми дә Наз җитми. Ай Наз, ай кебек күркәм, шибәр һәм Наз иясе, ягъни иркә булырга тиеш. Аны хәләл җефете, иптәше иркә тотарга, кыйнамаска тиеш, сукмаска тиеш. Матур, тату, гомер итәргә тиеш дигән мәгънә салынган аңа. Менә шулай, дустым. Димәк, оныкларыгызга да исем кушканда сез зур роль уйныйсыз, әйме? Әлбәттә, оныкларга түгел, нәселгә дә исем кушканда. Хәтта авылда миңа киләләр иде махсус, Гомар абый менә буай дип исем бирсәк ничек булыр икән дип, Казанда да мине белгәннән соң киләләр иде. Гомар Фәйзович, шулай дип исем куштак, сез ничек карыйсыз дип киңәшкә киләләр иде. Аннан инде менә минем китабым чыкты. Сүзлекләрем берничә татар исемнәрен сөйле дигән, менә татар исемнәре сүзлеге дигән сүзлекләрем чыкты. Анда бар ул, Шөрүп Асылный, фотограф. Менә татар исемнәре сүзлеге. Менә шулай итеп, шул китапларны чыгару бер кадәр минем эшне җиңеләйтте. Мин аларга инде үзем сөйләп тормадым. Менә шундый китап бар, ул иң зур тиражда чыкты, берничә мәртәбә басылды. Аны русчага тәрҗемә итеп, тагын акча эшләүчеләр дә Ленинградта булды. Менә шулай инде. Кем әйткәндә, хәрәкәттә бәрәкәт. Сезнең эшегезне дәвам итүчеләр бармы бүгенге көндә? Менә бу Минем шәкертләрем бар, алар дәвам итәләрме, юкмы, ансын мин әйтә алмыйм. Мин филология докторы, фәннәре докторы бар иде. Берәү Фирдәүс Гарипова дигән үлеп китте ул. Ләкин ул исемнәр буенча түгел. Исем бит ул ономастика, әле исемнәр генә түгел. Географик атамалар да шишмәләрнең, тауларның, елгаларның, якларның һәм башкасы балаларның исемнәре бар. Шуңа күрә мәсәлән, Казан арты дип әйтәбез икән, без инде Казанга төньяктагы территорияны күздә тотабыз. Казан алды дип әйтәбез икән, без Казанга тау ягында территорияны, җирләрне күздә тотабыз. Көнбатыш белән көнчыгыш дип карыйбыз икән, анда инде кояш чыгыш белән бәйләнгән. Кояш көнчыгыштан чыга, көнбаштан чыкмый, көнбатышта бата. Көн кояш, көн дигән сүз, чыгыш чыга, батыш дигәне бата. Менә бу уңайдан соравым бар иде. Менә бик озак кына бәхәсләр барды бит бу Нурлат районы мәсьәләсендә. Нурлы ат дип берәүләр, Нурлы ат ул, шуңа күрә Нурлат у белән язабыз. Кайберәүләр о белән язуны хуп күрделәр. Менә бу Нурлатлар алар берегә түгел. Нурлат районы безнең авылдан күчеп, ана тимер юл буйлап 37нче еллар тирәсендә. Яшел үзәндә. Яшел үзән безнең Нурлат ул. Бар менә Нурлат Куйбышев өлкәсе белән янәшә. Менә шул яктагы Нурлат бар. Ләкин аның халкы безнең Нурлаттан, тау ягындагы Нурлаттан күчеп утырганнар. Тимер юл салынга, шуның буенча барып урнашканнар, шундан Нурлат исеме барып килгән. Бик кадәр шулай булган. Шушы авылда туып үскәч, башка җиргә барып тупланып утырсалар, урнашсалар, мәсәлән, Сибирдә мин Төмән өлкәсендә эшләдем. Анда Мулла иле дигән, Молдина дигән авыл бар. Минем туган авылым Мулла иле. Менә без Мулла иле, Муллагыл дигән бабай булган. Бик галим, билдекле булган ул. Каюм Насириның туганнарыннан берсе, безнең нәсел бабай ягыннан, әби ягыннан Каюм Насирига барып тоташа. Каюм Насириның кем икәнен атаклы татар галиме, мәгърифәтче икәнлеген сез беләсез. Шулай булгач,
Мен шаяртып айта тұрайық, Ғабдылқайым Насири 2 тауық асырый. Бірсін суя, бірсін нәсілге қоя. Бітіресін суйып бітірсе, көкей саларға тауық қалмай. Әтәш көкей салмай. Бу Нурлат мәсьәләсенә кайтып төшик әле. Менә сез менә хәзер бит инде у белән языла башлады. Моңа Миңа калса Нурлат ул белән әйтелеш бик борынгы форма. Нурлы аттан түгел, атның нурын кем күргәне бар, нурлы ат булмый. Нурлат Нур Дәүләт дигән исем булган. Нур Дәүләттән, ягъни Нур Дәүләт исеме кыскарып, Нурлат формасын алган. Нур Дәүләт, дәүләтнең нуры булган ул, хәтта Нур Дәүләт Казан ханнарында, ханлыгында вәкил булып, анда да эшчәнлек күрсәткән кешеләрнең берсе булган. Менә шул Нурлат белән шул мондагы Нурлат 20 ел салынгач, теге Куйбышев якларындагы Нурлат та барлыкка килгән. Күчеп утырганнар һәм авылга кая барып халыкка күбрәк була, шул исемне кушканнар. менә димәк бит инде ул хәзер Нурлат булып калды, димәк ул бузылган дигән сүз бит инде. Бузылган әлбәттә ул Нурлат булган у белән. Менә мәсәлән нурлы ат, нур. Нуры качкан, нуры качкан. Ягъни яме матурлыгы качкан дигән сүз бар. Нур дигән сүз белән бәйләнгән. Инде атның ат икән, ат түгел монда, сүз лошадь турында бармый, ат имя, исем турында бара. Син кем атлы дип сорыйлар. Мин анда Фагыйлә, Халимә, Нәсимә, Аҗәбия һәм башкалар. Менә аннары бер язмаларда укыганым бар иде, университет проректоры булган Әхмәдулла Шафигуллинны сез гел рәхмәт белән искә аласыз. Ул минем шәкертем. Шафигуллинны мин гел яратып искә алам. Ул Ватаным Татарстан газетасында сәркәтип, ягъни секретарь булып эшләйдер. Аның бер аягы авыртадыр, аксап йөридер ул. Ул бер дә минем шикелле арт ягына утырып тора алмый торган. Аксак күп йөри, сукыр күп күрә дигән мәкале беләсезме? Менә ул аксак булса да ул һаман хәрәкәттә иде. Ул газетны оештырып чыгаручы Ватаным Татарстанны иң күп эшләүче, күп язучы шәкертләрнең, кешеләрнең, әдәми затларның берсе иде. Менә шул. Менә аннары Шафигулла Аллаһы Тәгаләнең шәфкать китерүче, яхшылык эшләүче заты кешесе дигән мәгънәне белдерә. Гомәр абый, менә хәзер бит инде модага ияреп киттеләр, име? Чит илләр белән дә аралашу күбейме? Чит илләргә дә кияүгә китәләр, кызларны да алып китәләр дигәндә, исемнәргә дә шул киреп килде, име? Ике исемне бергә кушып ясыйлар, менә татарга ятрак исемнәр. Буңар күңелегез әрниме? Сез ничек менә алардан хәбәрдар торасызмы? Мәсәлән, кемнәр ничек дип кушалар? Лениза, Сабина, менә шундый исемнәр. Мин аларны, Сабина, Ленизаларны исем итеп карау ягында түгел. Шуңа күрә менә бу китап, аның калын варианты бар, татар исемнәрен сөйләй дигән, анда мин аларны кертмәдем. Шуңнан да алар безнең традицион Ирактан килә торган исемнәребез түгел. Сез бу китапка нинди исемнәрне керттегез? Мин монда, мәсәлән, мисал өчен керттем. Гаппас дигән исемне, Кырыс Катгый дигән мәгънәне белдерә. Аннан соң Гаппасия дигән хатын-кыз исеме дә булган. Габде кул дигән исем, Габде Вали, Габдел Гани, Габдел Ислам, Гайнел Ислам. Менә бу инде исем компонентлары, яки Гадел дигән исем, Гадел Кутуй. Менә аның хәзер Адыл дигәнен кертә. Аны Адыл дип әйтәләр инде. Га хәрефен гайынны мишәрләр гомумән гайын белән сөйли алмыйлар. Менә ул үзе Гадыл Кутуй мишәрләше белән дә мишәр булган. Адыл дип әйтәләр. Алай дөрес түгел. Әдәби вариантта Гадил булырга тиеш. Гадил кеше, Адыл кеше түгел. Гадил Кутуй булган ул, Адыл Кутуйга соңыннан гына үзгәргән. Гадил Кутуй булган. Ягъни Гадил кеше дип әйтәләр, яхшы кеше. Справедливый булып чыгаручы әйткәндә.
Аннары менә кайбер фотографияларда, кайбер фотографияда түгел, бер мәгълүм фотографияда Габдулла Тукайның әйме, ул бит инде Габдулла Тукай дип өйрәнгән. Әйе. Анда Абдулла Тукай дип язган. Ой, hiç dürüst түгел. Габдулла Аллаһлы дигән сүз. Абдулла дип әйтү ул русчалаштырып әйтү була. Руслар гаенне әйтә алмыйлар алар. Шуңа күрә Габдулла Тукай булган, Габдулла булып яшәр, Габдулла Аллаһлы дигән сүз булып яшәр, яшәячәк һәм яшәр буыннарда дип мин галим буларак та, сәлим буларак та ышанып әйтәм. Аннары сез университетта укыганда да әйтәдерегез, милли университет мәсьәләсендә сез бу проблеманы гел күтәрә килдегез. Менә хәзерге вазгыятьтән чыгып нәрсәләр әйтә аласыз? Милли университет ул безнең татарның тормышка ашар ниеме, идеясымы? Ул университетны, милли университетны ачып, мин аның ректоры булып, 6-7 ел әлбәттә очны түгел, заочны. Хәзерге бер группасы, 2 группасы очны да укыды, күбесенчә заочны укыдылар, читтән торып. Ул 1-7 еллап хезмәт итте шул университетта. Без аны 48-нче мәктәп бар, нидә Совет районында хәзер әйтәм аны машиналар күп йөри торган җирдә. Шул мәктәптә мин анда эшләгән вакытта шул мәктәп помещениесен алып тордык. Мәктәп директорына акча түләдек инде. Шул укыткан өчен помещение алган өчен аны күрсәткәнбездер, юкмыдыр инде мәктәп директоры. Кем әйткәндәй, мәктәп директорларына ни җитми? Акча җитми һәм акча җитми. Кемгә акча җитә ул? Ул акчасы күп булган саен кеше соранлана бара. Аңа тагын да кирәк, дәше кирәк, больше кирәк. Дәше, больше хәзер була инде ул шактый сирәк. Кирәкнең чиге юк, сирәк точка. Точка бер бошка. Анда балыкмы, кыяр тузылармы, это дело ваше. Шулай да менә тел мәсьәләсе, сез бит инде телевизорлар карыйсыздыр, име тел мәсьәләсе бит инде текә тора дип әйтик. Әйе, кискен тора. Кискен тора. Текә беләк, текә тау була, кискен острый. Остра. Әйе, рәхимет. Мәктәпләрдә 2 генә калды, менә 5 сәгать укыйлар, мәсәлән, безнең балалар. Туган тел, татар теле. Татар теле әдәбияты белән бергә. Әйе, дөрес. Хәзер 2 генә калды. Менә шундый типлар белән барсак, милләтнең киләчәген ничек күзаллыйсыз? Бик куркыныч. Булай булса без бетәбез. Тел бетү ул милләт бетү дигән сүз. Милләтнең билгеле торган сифатларыннан берсе тел. Менә мин берәүгә шигырь итеп шаяртып кына әйтәм. Дан дәрәҗә теләгендә шама белмәс кешеле бар. Туган телдә сөйли алмый торган телсез телче бар. Мин аның кем икәнен әйтмим, бик зур галим ул, ләкин сөйли алмый ул. Мин менә сөйләргә дә тиешмен, сөйлим дә, язам да, әйтәм дә. Ягъни бер кеше мин шигырьләр чыгарам. Бер күп төрле функцияны башкарам. Ул үзе академик кеше, ләкин мин аңа исем таптым телсез телче. Никудишный языковед. Сөйли алмыйсың. Менә шуңа күрә шигыремдә дан дәрәҗә теләгендә шама белмәс кешеле бар. Туган телдә сөйли алмый торган телсез телче бар. Мин үтергеч, усал кеше мин. Мин телем белән, кулым белән сугып түгел, телем белән үтерәм. Кирәк булса. Менә без беләбез, сез Яшел Үзәннеке Муллаилла. Әйе, Муллаилла авылыннан дөрес әйтәсез. Авылыннан авылга кайтасызмы, ничек элемтәләрегез бармы? Кайтам әле, тагын кайтырмын дип торам. Авыл Муллаилла авылымны бик яратам, анда минем нәселем. Шуннан чыккан әтием, әнием Муллаилланнан, ул бик зур 500 йортлы иде. Хәзер кичерәеп бара, сирәгәеп бара инде. Менә Равил Сәйфетдинов дигән мулла да булып торды, ул шагыйрь дә. Менә ул да үлеп киткән, ул минем күршегенә иде, ул минем шәкертләрнең берсе. Равил Сәйфетдинов дигән ул инде. Равил ул менә яңгырауыклы тавышлы Сәйфи Кылыч дигән сүз. Кылычлы кеше куркыныч, кылыч белән уянны кисеп атканнар. Менә Равилсез калдык инде. Токлыларына тоткан әйтә, Кандалия бер шигырь бар. Равилә китереп сокса була Равилә. Тыңламаганнарның кулына линейка белән суккан. Аплы Жапар Кандалый көндә берне Кандалый. Бабай булган, мулла булган, 7 хатыны гына булган. Лек хатыннарны күп алу муллаларга рөхсәт ителгән. Хәзер инде хатыннар 77. Чөнки үзенекеннән тыш теге якта
Олы бер взвод яки ротадыр. Кем ничек булдыра бит. Бүгінгі күндә менә ничек яшәп ятасыз, укучыларыгыз белән очрашасызмы? Сирәк. Менә чыгам да утырам, телевизор карыйм, балконга чыгып утырам, тирә-юньне күрсәтәм. Анда сөйлешләр бар, ана бик 17 этажлы йортлар салалар. Байлар һаман хәрәкәттә генәдер бәрәкәттә. Ялгыз башым, юк юлдашым, әшханәдәдер ашым. Булса ашыйм, булмаса гыдрә чәчле сезгә карап торган ап-ак чәчле башым кашыйм. Кем мин булам? Сигар белән генә җавап бирәм сезгә хәзер. Сорагыз, рәхим итегез. Телевизорлар карыйсыз әйме? Соң телевизорда карамагач, тәрәзәдән теге якка чыгып карамагач, ничек яшим соң мин сеңлем? Нишләргә кала? Чыгам да менә тәхеткә утырган шикелле шушы иң яраткан урындыгым җыгылып китмәс. Шинаң тоткалары бар, шунда утырам, телевизорны карап торам. Телевизордагы күп сүзләр, күп әйберләр, күп шөгыльләр күңелемә кайчак хуш килә, кайчагында буш килә. Телевизорның теле бик зур. Теле зур булса да бер тартмага сыйган ул тел. Менә шуңа күрә телебезне чиклиләр. Татарча матур итеп, ахаңлы итеп, дөрес итеп сөйли белү менә бар иде. Айрат Арсланов дигән кеше, артист. Ул сөйләү белән дан казанды. Аның хатына Мәрьям Арсланова иде, ул нидә эшләде? Радиокомитетта. Шулардан соң Айрат үлеп киткәч, хәзер аның исемен бер урамга да бирделәр бугай. Хәзер инде әйбәт итеп сөйли алучы галимебез дә, артистыбыз да һәм башкасы да юк кебек шикелле. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.